Tanılган якташларның исемнәрен мәңгеләштерү, алар турында мәгълүмат туплап, китаплар чыгару кебек эшләр Пенза татар автономиясенең беренче чираттагы эш тармагы. Без мемориаль такталар ачабыз. Безнең известный тюркологка Эдгам Рахимович Тенишевка 100 елына мемориаль такта ачтык. Аннары без бик күп конференциялар үткәрәбез балалар өчен. Безнең региональ конференциябыз Яратам син туган ягым бу елны 7-13 төбәктән эшләрне балалар катнашты. Пенза ягы татар иҗтимагый тормышына байтак танылган. Бүген инде исемнәре тарихка алтын хәрефләр белән язылган шәхесләрне биргән төбәк. Шуңа күрә дә алар берничә ел элек төбәк тарихын 5 томлык затлы китап итеп тә чыгарганнар. Мәктәп укучылары белән дә саллы гына эш алып баралар. Пенза өлкәсендә 5 том чыкты Пенза авыллары тарихы буенча. Аны Алюшев һәм Патиховый бергә эшләп чыгардылар. Ул Петербургта басылып чыгарды. Һәм Пенза төбәкчеләре һәм укытучылар безнең күп чараларда катнашалар. Бүгенге чараның да Гадел Кутуйның туган авылы Татар кынадысы мәктәбендә узуы очраклы түгел. Биредә 2000 елда язучының музеен ачканнар. Анда аның шәхси әйберләреннән чәй кашыклары, өстәл сәгате һәм кулъязмалары саклана. 1978 елда монда Гадел Кутуйның улы Рөстәм һәм туганнары булып китә. Алар Кутуй һәм аның әнисе Динә апа хакында бик күп истәлекләрдә сөйләп калдыра. Өйünde bir küp beylemleri kere bulganlar. Dine apa bir okumaşlı, üze beyitler çıvara bulgan, üze hiyetler söyle bulgan. Hem de dine apa yanında 8 bala, hem de kürşe balalara kerip de onun ehiyetlerini söyle bulalar. Hem de dine apa Gadel Kutuy'na birinci şiirlerin, birinci eserlerin bu enisine okuyulgan. 248 bala оқучы мәктәптә ел сайын язучы авылдашларының туган көнендә төрле чаралар уздыруда матур бер гадәткә кергән. Гадел Кутуйга килгәндә ел сайын 28 ноябрь көнне безнең мәктәптә зур бәйрәм, без ул көнне укымыйбыз, без ул көнне бары тик аның иҗатына һәм тормыш юлына багышлыйбыз. Быел исә язучының 120 еллыгы уңаеннан төбәк автономиясе грант язып, өлкә укучылары һәм укытучылары өчен Гадел Кутуйның әдәби мирасы дигән семинар үткәрергә булганнар. В проект вошли также онлайн-конкурсы. Я помню, я горжусь. Это были присланы видеоролики с стихами Аделя Кутуя. Также мы провели литературную гостиную «Дорогами войны», где большая часть была уделена жизни поэтов в годы войны. Ни кызганыч, бүген авылда Гадел Кутуй исемен йөртүче урамда алар гаиләсе яшәгән йорт сакланмаган, йортлары каршындагы борынгы кое әле бүген дә авыл халкына хезмәт итә. Өлкә татар автономиясе рәис урынбасары Гөлназ ханым белдергәнчә, алдагы елда кыены төзекләндереп, аның янына мәгълүмат тактасы да куярга планлаштырылганнар. Әмінә авыл һәм мәктәп китапханәләрендә ни кызганыч, Гадел Кутуйның бер генә китабы да калмаган. Элек булганнар тузган, берничәсе музейда гына сакланып калган. Сораучылар бар. Гадел Кутуйның китаплары монда юк. Бар иде. Илгәре тузды китаплар да. Сорыйлар старш классларда үтәләр тапшырылмаган хатларны. Отрывыгы гына бар учебникта. Но үзе китап библиотекада юк. Бар музейда, укытучыларда. Күренеп тора, укытучыларда гына түгел, укучыларда да язучы хакында шактый гына мәгълүмат бар. Аның язмаларын укыйлар, тормыш юлын өйрәнәләр. Әниләре Динә апа үз заманына күрә укымышлы, зирәк, сәләтле, үткән кеше була. Без бала чакта әни кичереп өлкәнчәк әкиятләр сөйләде. Йортаналары, бәйләр, җиннәр турында бик күп әкиятләр бирәде. Кайсыларын үзе дә уйлап чыгаргандыр. Ул Чаян журналының җаваплары секретаре булып эшли. Замандашлары аның турында энергиялары һәм якты кеше. Теләсә кайсы компанияның җаны. Кешеләргә игътибарлы һәм аларга ярдәм итәргә языр кеше булырга сөйлиләр. Семинарның икенче көнендә Гадел Кутуй әсәрләре буенча укучылар арасында алтын битлек театр фестивале узды. Анда өлкә мәктәпләреннән 10-тән артык балалар коллективы катнашты. Пенза өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, татарлар.